Илгиз Исламов ярдәме белән лабораторияга канны тикшерү өчен биохимик һәм гематологик анализаторлар алынган. Алар канга гомуми һәм биохимик анализ ясау мөмкинлеген бирә. Кан салганда кулланылучы плазманы суыту җайланмасы һәм тромбомиксер да алынган. Хатын-кызлар консультациясына гинекологик кресло алганнар. Заманча креслоның уңайлы булудан тыш башка өстенлекләре дә бар ди табиблар. Стоматология кабинетында яңа кресло булган. Яңа креслоның стоматология хезмәтләр спектры күбрәк һәм уңайлырак. Физиотерапия кабинеты да яңа җиһазларга баеган. В рамках благотворительности закупил нам в сентябре прошлого года ультразвуковой аппарат экспертного класса. И вот буквально недавно, в первом квартале этого года, мы приобрели огромное количество медицинской техники за счет средств общей стоимостью 9,5 миллионов рублей. Хотелось бы поблагодарить нашего Ильгиза Акича за его трепетное отношение к системе здравоохранения нашего района. Мөмкинлектән файдаланып, баш табиб абортка кадәр консультация кабинетында күрсәтте. Әлеге бүлмә булачак әниләр белән сөйләшү өчен эшләнгән. Максат абортларны булдырмау һәм демографик ситуацияны уңай хәл итү. 10 мең кеше тора, бөтен Месхем районында 20 мең кеше тора. Но аның бит бөтенесе Чаллыга бара алмый, Казанга бара алмый. Анда барырга да кирәк түгел, кайыр вакыт тик барып кайта. Менә монда Месхемдә үзебездә шулык кан анализын бирсә, шулык КТ үтсә, шулык УЗИ аппаратында, яхшы аппаратта, шулык ашказанын каратса, шулык йөрәген яздырса. Аның бит күбрәк кешенең ширендә шиге була. Менә шунда врачка килеп аппарат белән карап, шиген бетереп җибәрәр икән, кеше яңадан терелә башлый. Аның хыялы иде. Ярдәм итәргә больницага, чтобы сезнең кулыгызда инструмент булсын, үзебезнең райондагы кешеләргә ярдәм итәргә. Шуңа күрә әкрен генә адым артыннан адым без инде аны Ильгиз Акич ярдәм итеп бара. Район башлыгы заманча җиһазлар халыкка озак хезмәт итсен дигән теләкне җиткерде һәм медицина хезмәткәрләрен һөнәри бәйрәмнәре белән котлады. Сезгә иң мөһиме исәнлек, саулык, күтәренке кәефләр белән мотор итеп шулай уңышлы бергә моторына эшләп районыбызда яшик. Рәхмәт сезгә барыгызга. Баш табиб Илгиз Исламовны Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгының мактау грамотасы белән бүләкләде. Римма Авзалова, Динар Нурдинов, Мөслим телевидениесе.